Третий сайт в количестве 29 человек. На торжественную линейку, посвященную открытию первой лагерной смены, построен и готов. Рапорт сдал Боровой Александр. Зейнең созвездие йолдызлык лагере кунаклар каршылый беренче сменада 118 бала ял итә. Алар лагерга беренче июньдә килделәр. Ачылу тантанасына мотор концерт программасы да әзерләп өлгергәннәр. Балалар ялы лагерь тормышы район җитәкчелегенең дә игътибар үзәгендә. За летний период в нашем муниципалитете отдохнут около 3000 детей. Это здорово. Большое спасибо всем руководителям, которые видение вот эти лагеря. Данный лагерь у нас видение исполкома. Йолдызлыкта 4 смена эшләячәк. Һәр кайсы 21 көн дәвам итәчәк. Быел лагерь балаларны кайбер үзгәрешләр белән каршы алган. Зәйнең 370 еллыгы һәм цифрлаштыру елында онытмаганнар. Программа у нас преследует концепцию IT-технологии, то есть год цифровизации мы решили объединить, также дату 370 лет нашему городу. То есть программа наша будет называться «Лето на гигабайт». У нас будут не отряды, а сайты. Воспитатели у нас будут не вожатые, а модераторы, программисты. Ял вакыты күпчелек саф һавада оештырыла. Көн дәвамында малай кызлар спорт ярышларында көч сынаша, төрле уен бәйгеләрдә катнаша, бию кичәләрендә күңел ача. Вакытларын күңелле дә, файдалы да итеп үткәрәләр. Каждый год сюда приезжаю, каждый год разные эмоции. Хочу познакомиться с новыми крутыми людьми, ребятами, потому что они тоже дарят уйму эмоций, также вожатые, позитивные. И это, я считаю, очень хорошо. Я приехал из Аньска, хочу увидеть много своих друзей, впечатлений каких-то набраться, моментов с друзьями. Ну, от вожатых получить эмоции. Еще покушать вкусно. Җәй дәвамында малайлар һәм кызлар сәламәтлекләрен ныгытып, яңа уку елына җитәрлек көч туплаячак. Әйдәманнар аларның һәрбер көнен бәйрәм рухында файдалы итеп уздырырга тырыша. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.